Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Түбе һәм фасад ремонты, ішкі электромонтаж эшләре. Түбән Абдулда капиталь ремонттан соң мәдәният йорты ачылды. Шәмкәрә, бүген авылда менә бөтенбез бергә авылдашлар белән, җитәкчеләр белән зур эшләдек. Кирәк эш. Халык уен кораллары һәм тырыш музыкантлар. Усалтауда фестиваленең 11-нче сезонына старт берилде. Жүргән таш шомара диләр бит, жүргән сайын ансамбльдә шомара. Шуның өчен конкурсларда катнашу бик кирәк. 2 көнгә сузылган бәйрәм программасы Әлмәтнең 1-нче Ират лицейы 30 еллык юбилейын билгеләп үтте. Алар мәктәпкә бик күп файда китерә ала, чөнки алар инде мәктәпнең нәтиҗәсе. Bir yıl барган капиталь төзекләндерүдән соң Түбән Абдул авылында мәдәният йорты ачылды. Анда теләгән һәркем өчен ачык остаханәләр эшләде. Әлмәт районы һәм Татарстан Республикасының күренекле җырчылары катнашында концерт программасы оештырылды. Республика программасы кысаларында авылда тудырылган мөмкинлекләрне Рәдифә Нугманова күреп кайтты. Түбән Абдул авылындагы мәдәният йорты 1961 елда төзеп кулланылышка тапшырылган булган. Һәм шушы елдан башлап биредә бер тапкырда капиталь төзекләндерү уздырылмаган. Шуңа күрә бу вакыйганы авыл халкы зур түземсезлек белән көтеп ала. Авыл җирендә монда очрашу чыннан да зур вакыйга. Гаилә елы уңайнан махсус оештырылган зур бәйрәм шикелле. Бер-берләренә туган, кардәш, күрше, сабакташ булган Түбән Абдул халкына монда вакыйга һәрчактан сык. Өстәвенә авыл мәдәният йорты системасында эшләгән хезмәттәшләр дә барысы бергә җыелышып кунак каршы алу юласын җиренә җиткереп башкара. Биредә татары да, урысы да, чуаш, мордвасы да бер яссылыкта эшли. Бик көтеп алган ремонт булды инде бу. Ремонтлар өчен безгә үзебезнең якташыбыз Ахметшин Равил Кәлимулловы бик аның ярдәме белән тырышлыгы белән шундый зур эшләрне башкарып чыктык. Авыл мәдәният йорты сәхнәсендә күренекле авылдашлары, республиканың премьер-министр урынбасары, Татарстанның Россиядәге тулы вәкаләтле вәкиле Равил Әхмәтшин халык өчен тергезелгән мәдәният учагын буш тотмаска өнди. Республика программалар кысаларында мөмкин булган капиталь төзекләндерү тәмамлануы белән район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов та котлый. Котлауларны моңлы чыгышлар, Әлмәт районы артистлары һәм Рәшид Вахапов исемендәге фестиваль лауреатлары концерты дәвам итә. Капиталь ремонт кысаларында мәдәният йортында түбәсе яңадан сүтеп җыела. Фасады яңартыла, җылыту, электр үткәрүчләре алыштырыла, җиһазлар сатып алына. Булар барысы да авыл җирлеге мәдәният йортында эшләп килүче түгәрәкләрнең эшен дәвам итүгә уңайлы ал шартлар тудырачак. Менә бу әйберләр барсы да тормышка ашса, бу даже авыл җирендә яшьләрнең калуына бер даже сәбәпче булачак. Чөнки кеше нәрсә эшләргә тиеш. Кич белән бар урын булмаса, кич белән сөйләшер кешең булмаса, әлбәттә кеше куәдер китәргә урын эзли башлый. Шәмкәрә, бүген авылда менә бөтенбез бергә авылдашлар белән, җитәкчеләр белән зур эшләдек. Кирәк эш. Мин инде эндәшәм авылдашларга да, бүтән райондашларга да һәрберебез үзебезнең туган җиребез өчен, туган авылыбыз өчен менә әз генә эшләсәк, шул тамчыдан күл була, күлдән зур елга була, аннан диңгез була. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Абруйлы һәм алдынгы мәктәпләрнең берсе Әлмәтнең 1-нче Иратлар лицейы 30 еллык юбилейын бәйрәм итте. Шул уңайдан лицейда 2 көнгә сузылган бәйрәм программасы оештырылган иде. Зур чарага кунаклар Мәскәү, Санкт-Петербург, Пермь, Воронеж өлкәләреннән, Әрмәнстан, Дагыстаннан, Ингушетиядан килделәр. Бәйрәмнең 1-нче көне лицейның үзендә үтсә, 2-нче көне Нефтьчеләр мәдәният йортында узды. Бәйрәмдә Алсу Әхмәтҗанова булып кайтты. Әлмәтнең 1-нче Иратлар лицейында бүген 5-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр 228 бала укый. Биредә укыту 4 телдә алып барыла: татарча, төрекчә, инглизчә һәм урысча. Лицей үзенчәлеге интернат, ягъни укучылар 7-нче сыйныфтан башлап атна буена интернатта яшиләр. Биредә гендерлы укыту кулланыла. Укучылар егетләр, укытучылар составында да күпчелек иратлар. 30 ел эчендә уку йортын 950 егет тәмамлаган. Аларның 108 медалист, 6 укучы имтиханнарда 100 балл җыйган, 13 укучы республика күләм олимпиадаларда призер булган. Бер укучы хәтта Россия күләм призлы урын яулаган. Лицей үзенең абруен ел сайын раслап тора. Мәсәлән, 2021 елда Рыбаков фондында грант тоткан һәм бүген мәктәпнең үз капиталы бар. Монда мәктәпнең чыгарылыш укучыларының йогынтысы зур. Гадәттә мәктәптә укучы, укытучы һәм ата-аналар гына мәгърифәт белән шөгыльләнә. Ләкин иң
Birinchi буларак һәм иң якын мәктәпкә ул безнең чыгарылыш укучылары, выпускники. Алар мәктәпкә бик күп файда китерә ала, чөнки алар инде мәктәпнең нәтиҗәсе. Мәктәп үзәгендә барлык кешене ничек берләштерергә биредә узган түгәрәк өстәлнең төп темасы. Очрашу кунаклары Татнефть Хәрия фонды директоры Ринат Мамин, Мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская һәм башкалар. Җыелышның алып баручысы Рыбаков фондына нигез салучыларның берсе Екатерина Рыбакова. Вдохновляем, мотивируем, учим школы открывать эндаументы, собирать средства в этот эндаумент. Без мәктәпләрдә эндаумент фонд ачырга булышабыз. Бу фондка акча җыярга өйрәтәбез. Беренче лицей моңа ачык мисал. Без алар белән горурланабыз. Вдохновляет их опыт. Мы очень радуемся, гордимся этим совместным проектом. Лицейның үзенең эндаумент фонды барлыкка китерелгән. Анда бүген 5 миллионнан артык сума бар. Бу лицей укучыларының капиталы булып тора. Бу сума ата-аналар, чыгарылыш укучылары, укытучылар, партнерлар һәм Рыбаков фонды ярдәме белән җыелган. Шатлык эмоциялары, чөнки безнең өчен бу бик горурлы, бик матур бәйрәм көне. 30 ел ул зур сан инде. 30 ел эшләнгән, булган, күпме кешеләр үткән моннан, күпме балалар укыган. Без үзебез дә монда укыдык, эшләдек монда. Шуның өчен бик күңелле, бик шатлыклы, бик бәхетле көн бүген. Юбилей кичәсе нефтчылар мәдәният йортында дәвам итте. Залда очраклы кешеләр юк. Монда укучылар, укытучылар, уку йорты хезмәткәрләре, ветеран мөгаллимнәр, партнерлар, ата-аналар, кайчандыр лицейда белем алучылар, мәктәп белән дуслык мөнәсәбәтләре булган кунаклар. Әлбәттә, мин лицейда укуым белән горурланам. Менә бу кергә, бу лицейга ихтимамнар бирергә, әзерләнергә авыр булса да, кергәч инде үзем белән горурланасың, монда укуым белән дә горурланасың. Гөлшат Хасанова 27 елдан артык гомерен шушы мәктәпкә багышлаган. Ул рус милләтендәге балаларга татар теле нигезләрен өйрәтә. Балаларны яратам, алар белән яшим ди ул. Мен лицейда 1997 елдан бирле бүгенге көнгә кадәр эшлим. Хисләрне әйтеп бетергесез дулкынландыргыч, чөнки моннан бик күп еллар элек бетергән укучыларым белән, әти-әниләр белән очраштым. Күңелле мизгелләр. Укытучылар коллективы дөньяга яктылык чәчүче, үз эшенең чын осталары. Бу мәхәббәт, әхлак, игелеклелек, ихлас ярату үрнәге. Шушы мәктәптә эшләгән укытучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов котлады. Бүгенге шат, сәламәт, бәхетле елмаюгыз сезне беркайчан да ташламасын. Бәйрәм күңелле дәвам итте. Укытучылар белән укучылар бер сәхнәдә төрле телдә, жанрда концерт куйдылар. Мы делаем выбор сами, мы можем управлять мечтами, мы выбираем свою дорогу, чтобы вернуться всегда к истоку. Алса Ахмаджанова, Дамир Корбанов, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Выбираем свою дорогу, чтобы вернуться всегда к истоку. Әлмәт музыка көлиетінде Рәис Нағимов исемендәге Урсал тауда фестиваленең 11-нче сезонына старт бирелде. Бу юлы осталыкта халык уен коралларында уйнаучы укучылар һәм студентлар көч сынашты. Рәис Нәгымов исемендәге Урсал тауда фестивале үзенең 11-нче сезонын 70 кыллы музыка уен коралларында уйнаучы 70 аккордеончы һәм баянчы, шулай ук 13 ансамбль белән ачып җибәрә. Бүген биредә кеше бик күп һәм алар барысы да әлеге музыка дөньясының сихри мизгелләрендә тибрәлә. Сәхнәдә Мөслим районы сәнгать мәктәбенең «Веселые ребята» ансамбле. 5 балалайкадан торган ансамбльнең фортепианога кушылып уйнаган композициясе тамашачыларның йөрәгенә үтеп керерлек. Залда тулы тынлык. Әлеге балалар инде Урсал тауда фестивалендә 3нче тапкыр катнаша. Укытучылары Дилбәр Сәликҗанова сүзләренчә, егетләр елдан-ел шомарагына. Бәйгеләр һәр вакытта кирәк инде, укытучы өчен дә үсеш, ниндидер яңалыклар аласың, ниндидер омтылышларга омтыласың. Ул менә шулай йөргән таш шомара диләр бит, йөргән саен ансамбльдә шомара. Шуның өчен конкурсларда катнашу бик кирәк. Ул ниндидер бер-берсе белән аралашалар, бер-берсе белән дуслашалар. Шуның өчен дә кирәктер дип беләм. Фестивальдә катнашучыларның башкару дәрәҗәсе артуын жюри әгъзалары да ассызыклый. Комиссия рәисе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Антон Попов катнашучыларга даими бәя бирүчеләрнең берсе.
География растет, соответственно, обмен опытом. Если это был Юго-Восток, то это уже прибавляются и Челны, и Нижнекамск, и уже вот Казань, насколько я знаю, точно приехала. Катнашучыларның географиясы киңәя, шулай булгач, тәҗрибә уртаклашуда башка яссылыкка күчә дигән сүз. Укытучылар студентлардан тыш аларның укытучылары да үсә. Бер-берләренең эшләү алымнарын күреп, үзләрендә куллана башлый. Делают некий анализ вот тех программ, которые играют ребята, и, соответственно, учатся, стараются на своих учениках применять то, что они увидели на этом конкурсе. Был фестиваль халыкара статусында узды. Җиңүчеләр арасында Мөслимнең веселые ребята ансамбле да бар иде. Әлбәттә инде лауреатларның күпчелеге әлмәтлеләр. Рәдиф Яныкманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. 2023 елда Әлмәт муниципаль районы территориясендә 424 янгын теркәлгән. Бу аннан алдагы ел белән чагыштырганда 33 янгынга кимрәк. Янгыннар нәтиҗәсендә 4 кеше һәлак була һәм 7 кеше имгәнә. Янгыннарның төп сәбәпләре булып электр җиһазларының төзек булмавы, электр шитләренең артык йөкләнеше, мичләр һәм төтен чыгару урыннарының төзелеше һәм эксплуатациясе бозылуы, ут белән саксыз эш итү, шул исәптән тәмәке тарту тора. Кешеләрнең үлеме белән бәйле янгыннарның 50%-тан артыгы кеше йоклаган вакытта була. Йоклаганда кеше төтен исен сизми. Мондый очракларда коткаручылар электр хәбәрчеләрен кулланырга киңәштә. 2023 елда Татарстан Республикасында автоном янгын хәбәрчеләре вакытында эшләү нәтиҗәсендә 276 кеше янгыннан котылып кала ала. Әлмәттә янгын коткару спорты буенча кышкы Татарстан чемпионаты узды. Ярышларның максаты иң көчләрне ачыклау юлы аша республика беренчелегенә җыелма команда формалаштыру. Түбән Кама, Казан, Чаллы һәм Әлмәт шәһәрләреннән янгынга каршы хезмәт белгечләренә өстәп мәктәп укучылары да янгын коткару спорты буенча Татарстан Республикасының кышкы чемпионатында катнаша. Әлеге ярыш 36-нчы тапкыр уздырыла. Якынча 60 кеше катнаша. Ярышлар 2 көн дәвам итә. Әгәр кичә катнашучылар штурм баскычы буенча тәрәзәгә күтәрелсәләр, бүген 100 метрлы киртәләр полосасы үтәләр. Хәзерге вакытта бу ярышлар хатын-кызлар һәм кызлар арасында уза. Все спортивные мероприятия, которые проводятся в наших подразделениях, в том числе... Безнең бүлекчәләрдә уздырыла торган барлык спорт чаралары, шул ук бүгенге янгын коткару спорты буенча кышкы чемпионат, янгын коткару спортын төр буларак үстерү өчен мөһим. Бу безнең булачак янгын сүндерүчеләрне авырлыкларга әзерләү, аларны янгын сүндерү җиңнәре белән дә, баскычлар белән дә эшләргә өйрәтү. Как с пожарными рукавами, так и с лестницами. Бу иң кыю һәм чын иратлар спорты ди оештыручылар. Шуңа да карамастан, әлеге спортта егетләрдән дә әз генә калышмый, менә дигән нәтиҗәләргә китергән хатын-кызларга карата соклануларын яшерми. Чыннан да, ялгышсалар да, егылсалар да, туктамый максатларына баручы туташлар бу ярышларның күрке. Такие соревнования проходят не впервые. Мондый ярышлар беренче тапкыр гына уздырылмый, ләкин алар һәрвакыт бик дулкынландыргыч, чөнки бик җаваплы. Син үз командаңның дәрәҗәсен төшермәскә, командага пьедесталга басарга ярдәм итәргә тиеш. Мин үзем бу ярышларда 1 ел элек чыгыш ясый башладым. Бүген ярышта җиңүчеләр Рязаньда узачак Россия беренчелегенә әзерләнәчәк. России, которая придет в Рязани. Ярышларның бүгенге этабында катнашучыларга каршылыклы полосаны үтәргә кирәк иде. Моның өчен алдан яхшы әзерлек кирәк ди оештыручылар. Даими шөгыльләр генә яхшы нәтиҗәләргә китерә. Такие мероприятия нужны для того, чтобы выявить, показать, на что ты способен, к чему ты готов. Мондый чаралар синең нәрсәгә сәләтле һәм әзер булуыңны, бөтен осталыгыңны күрсәтү өчен кирәк. Мин инде 5нче ел шөгыльләнәм. Башта мин 1 ел буе әзерләндем, күнегүләр ясадым. Аннары гына мине командага алдылар. Мин инде 4 ел йөгерәм. А потом уже меня начали брать в команду, я вот уже где-то 4 года бегаю. Иң көчлеләр Россия беренчелегендә катнашу мөмкинлегенә лаек булачак. Солқын бузда койнар хисләр койный. Сибур профсоюз рәисе кубогына шайбулы хоккей буенча турнир нәкъ шундый кичерешләргә тулы булды. Ярышлар узган шимбә Нефтеким арена боз сараенда узды. Түбән Кама җире турнир катнашучыларын инде 2нче ел рәттән каршы ала. Аның төп трофее өчен 4 команда: Нижнекамск Нефтехим, Казан Оргсинтез, Кама Тайрс һәм Татнефть төркемнәре көрәште. На примере вот таких замечательных мужчин, которые показывают действительно свой личный пример того, что они занимаются спортом, укрепляют свое здоровье. Ну а сегодня что пожелать? Хорошего турнира, хорошей игры. А болельщикам я
Сибур профсоюз рейсы Вячеслав Харитонов, Татнефть профсоюз рейсы урынбасары Фәнис Октябрев һәм нефтехимик хоккей клубының генераль директоры Игорь Ларионов уенчыларга сәламләү сүзләре җиткерделәр. Сближает, объединяет, дает возможность нашим... Мондый турнирлар якынайта, берләштерә. Безнең профсоюз әгъзаларына үз осталыкларын үстерергә, әлбәттә, яңа җиңүләргә омтылырга мөмкинлек бирә. Стремиться к новым вершинам и к новым победам. Командалар составында профессиональ уенчылар түгел, буш вакытларында хоккей белән мавыгучы нефтегаз-строй профсоюз төркеменә керүче предприятиеләрнең хезмәткәрләре. Турнирның беренче матчын Нижнекамск нефтехим һәм Казан оргсинтез командалары үткәрде. Нәтиҗәдә матч Нижнекамск нефтехим файдасына 5-0 исәбе белән тәмамланды. Икенче уенда исә Кама Тайрс һәм Татнефть төркемнәре командасы көрәште. Бузда безнең хоккейчылар чын профессионализм күрсәтеп, көндәшләрнең оборонасы аша бер-бер артлы шайбалар ыргытып 13-2 исәбе белән финалга чыктылар. Хоккей командаларының җанатарлары бар көчләрен биреп тора. Арена дулкынлану атмосферасы белән тулы бирегә хоккей уйнаучыларның иң якын җыела. Көріп тұрасыз, балалар біләу үтініп келіп, семья білән балайтты, сол бек яқшы ойнайлар, тырышып, былай, командный дух бар барысында да. Қарбірсе өзінің командасын поддержайтып, күчләрен беріп ойнайлар. Турнирның финалында Нижнекамск нефтехим һәм Татнефть төркеме командалары очрашты. Җиңүчеләрнең йомгаклау матчы уенчыларның хәвәскәр статусына карамастан кызу көрәштә узды. Беренче булып исәпне безнекеләр ачты, әмма берничә минуттан нефтехим бүреләре җавап бирә алды. Авыр көрәш икенче һәм өченче периодларда дәвам итә. Нәтиҗәдә нефть химиклары капкасында тагын 2 шайба була. Матч нәтиҗәсе 1-3 белән тәмамлана. Ключевые моменты победы, успеха нашего... Җиңүнең, уңышыбызның төп моментлары команданың да бөтен Татнефть компаниясенең дә бердәмлегендә. Зур рәхмәт белдерәбез. Әлеге турнирга баруны оештырган өчен мөмкинлектән файдаланам. Бу безнең төп эшебездән ял итү кебек. Шуңа күрә һәркемгә рәхмәт. Барысы да җиңү белән. От работы нашей основной, поэтому всем спасибо, всех с победой. Бүгінгі шарылышта шулар еді. Мен Олсун Үриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.